Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы, студияда Фәнис Камал хәерле кич. Бүген булачак темалар хакында кыскача. Лаиш районында дуңгызларны яндырдылар. Африка чумасына каршы ветеринарлар ничек көрәшергә җыена? Моны Руслан Хөснетдинов белеште. Үлгән кешеләрне дә талап була. Суд приставлары ана шундый яңа ришвәтчелек юллары уйлап тапкан. Аларның ике һәм нинди җәза булачак? Бу хакта тулырак Нияз Рахман. Финанслауны арттырдылар, нәтиҗәсе көтелгәнчә булырмы? Казан урамнарында ремонт барышын Гөлназ Сайфетдинова күреп кайтты. Шират гаражларга да җитте. Куйганнарын урынны занимать итеп торалар, хуҗалары юк. Казанда законсыз гаражларны кайчаннан сүтә башлыйлар. Бу хакта Гүзәл Әлимова. Асфальтка уелып калган тәгәрмәч эзләре бетерме? Быел Казанда 1,740,000 квадрат метр юл катлама ремонтланырга тиеш. Финанслау 2 тапкырга арттырылды. Татарстан президенты өстәмә акчалар да бүлеп бирде. Хәзер шул акчага юлларны ремонтлый башладылар. Асфальт катламын җәю генә түгел, эшне сыйфатлы һәм мөһиме вакытында башкару бурычы тора. Башкалада һәм районнардагы эш барышы белән Гөлназ Сайфетдинова танышты. Махсус сызылган юл билгесе менә тәгәрмәч эзләре ерактан ук ярылып ята. Бу Җиңү проспекты юлның бер ягы әлегә колеялы булып кала, икенче рәтеннән асфальтның өске катламын кубаралар. Казан юлларында капиталь ремонт сентябрь ахырына төгәлләнергә тиеш. Бу эшләр өстәмә бирелгән суммалар хисабына башкарыла. Алдан ук каралган акчаларга таянып, планлаштырылган эшләрне шәһәр көненә бетерергә шандыралар. Тырышабызны эшләп бетерергә, вакытында эшләргә тырышабыз. Зур Казан бөҗрасыннан гына да тәүлегенә 50,000 автомобиль үтә, хәрәкәт күп, өстәвенә ярты ел шиплы шиналарда йөрибез, шуңа өстәп һава торышы. Юлларның тиз таушалуын транспорт министрлыгы җитәкчесе шулай аңлата. Мондый юллар үз чиратында аварияләргә китерә. В связи с этим были приняты. Шуны күздә тотып, катгый стандартлар кабул ителде. Юлның өске катламы өчен вакташ һәм мастикадан ясалган асфальт кулланабыз. Ул хәрәкәт күп булган юллар өчен аеруча актуаль. Шулай ук полимерлы битум да кулланабыз. Быел ремонтлаган юллар гарантия вакытын узар дип өметләнәм. Гарантия 4 ел. У каждой подрядной организации есть лаборатория. Һәр подрядчы оешманың үз лабораториясе баралар, асфальт катламының сыйфатын тикшерә ала. Үзәк лабораториядә эш барышын контрольдә тота. Машина йөртүчеләр ремонт белән бәйле бөкүләргә түзәргә әзер. Бик читен йөрергә, бик читен. Ярый ясыйлар әле хәзер менә, Аллага шөкер. Колеяларны ясасалар, бик әйбәт булыр, потому что аварийность меньше будет. Казанда булай юллар яхшы. Чувашия караганда Удмуртиягә бермә-бер яхшы. Алабуга юлларында да эш кайный, 97 миллион сумлык ремонт башкарылачак. Тиздән пешрак йөреп йөргән авыл халкында сөендерәләр. Бехтерева авылына вакташ салу өчен 3 миллион ярым сум акча бирелгән. Тагын 4 авылга шундый юл катламы җәелә. Бистәләрдә асфальт яңартыла. Люди уже жаловались, было невозможно пройтись. Элек халык билгеле зарлана иде, үтеп булмый иде бит. Бүген без шат. Түбән Камада исә йорт ишек алдындагы юлларны ремонтлау масштаблы бара. Республикада гомумән юллар төзекләндерүгә өстәмә 2 миллиард сум бүленгән. Бу акчаларга 200 километр юл эшләнергә тиеш. Гөлназ Сайфетдинова, Алексей Алексеев, Яңа Гасыр каналы. Казанның 1000 еллык мәйданындагы Әзгат Галимҗанов скверында төзекләндерә башладылар. Тиздән биредә җәяүле сукмаклары булачак һәм ял итәр өчен урындыклар да куелырга тиеш. Әлегә сквер ябык, хәйрияче Әзгат Галимҗановка куелган һәйкәлгә исә зыян килмәсен өчен вакытлыча шилтәр белән каплап куела. Барлык эшләрне 25 августта тәмамлаячакбыз ди төзүчеләр. Лаиш районында бүген дуңгызлар яндырдылар. Татарстан ветеринарлары шул рәвешле Африка чумасына каршы торырга өйрәнә. Әлегә куркыныч йогышлы авыру инде республикада якынлаша. Ул бездән нибары 300 км гына ераклыкта Пенза һәм Түбән Новгород өлкәләрендә теркәлгән. Аны Сарытауда да таптылар. Африка чумасы Татарстанга ни дәрәҗәдә янаганын Руслан Хөснетдинов белеште. Отдел внутренних дел представителями района. Бүгенге өйрәнүләр махсус сценарий буенча узды. Аның легендасы буенча Лаиштагы бер шәхси хуҗалыкта кичтән 2 дуңгыз үлә. Хуҗалар моңа борчылып, ветеринар идарәгә шалтыраткан. Соңрак белгечләр үлгән хайванның эчке әгъзаларын кисеп алып, лабораториягә тикшерүгә җибәрә. Экспертиза әлеге дуңгызларның Африка чумасыннан үлгәнен ачыклый. Абзарда калган тагын бер авыру дип саналган дуңгызны махсус уколкада бүтерәләр. Берникадәр вакыттан терлекләрне 2 метр тирәнлектәге чыкырда яндырдылар. Сценарий буенча барган өйрәнүләрне республиканың барлык районнарыннан килгән ветеринарлар күздә алмый күзәтеп торды. Бу бик кирәк әйбер, чөнки менә соңгы 2 айда килеп чыккан H1N1 Африка чумасы дибез инде.
bu keng taraldı. Россия төбәкләрендә. Шуның өчен инде менә бүгенге республикабызда бүгенге көндә юк. Тик шулай да республиканың һәрбер районы Африка чумасына каршы торырга әзер булырга тиеш. Россиядә дуңгыз чумасы йогы очрагының 125 очрагы инде теркәлгән. Татарстанда бу афәткә каршы күп санлы саклык чаралары күрелә. Классик чумага каршы дуңгызларны, значит, прививкалар үткәрелде. Һәм һәрбер дуңгыз булган йортта аңлату эшләре барылды индивидуаль һәрбер хуҗа белән. Дуңгыз продукциясе һәм тере дуңгызларны кертү чыгару Татарстан территориясына бик каты нык контрольдә тора безнең. Чөнки төрле авырулар безнең Россия буенча бик каты үрчем белән бара. Ветеринарлар тере дуңгызны һәм аның итен чит төбәкләрдән сатып алган чиракта уяу булырга чакыра. Сатучының кулында терлеккә вакцинация ясалганлыгы турында белешмә булырга тиеш. Аеруча Пенза, Саратов, Рязань, Түбән Новгород өлкәләрендәге сәүдәгәрләрнең, чөнки бу якларда дуңгызларның Африка чумасын йоктыру очраклары теркәлгән. Лаиш районыннан Руслан Хусындинов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Башка темалар хакында эш урынында имгәнү һәм үлүләр дә нигездә авыл хуҗалыгына туры килә икән. Бүген Казанда шул проблеманы күтәрделәр. Хезмәт урынындагы куркынычсызлык таләпләренә битараф җитәкчеләр аз түгел ди белгечләр. Гомумән ярты ел эчендә республикадагы предприятие һәм оешмаларда гына инде 18 кеше үлгән, тагын 63 имгәнә. Адәм тормышы өчен кем җавап бирергә тиеш булачагын Лейсан Сабирова ачыкларга тырышты. Сыйфатлы һәм имин урып җыю компаниясының төп бурычлары. Рафис Сафинның бу инде 8нче урагы. Төрлесе булган. Төрле очрак өчен аптечкада, ут сүндергечтә янда. Инструктаж махсус кием, медицина күзәтүе, басуда янгын сөндерү техникасы булу катгый таләп. 18 июльдән 17 августка кадәр Татарстанда урып җыю компаниясе вакытында хезмәт куркынычсызлыгы айлыгы бара. Мин менә 21 ел эшлим, потому что анда әйберләр күп булды. Allah сакласын, шуңа күрә ул темага хәзер күбрәк роль үтәлеп итәбез инде. Беренче яртылыкның кызганыч статистикасы 18 үлем һәм 63 травма очрагы нәкъ авыл хуҗалыгы, төзелеш һәм транспорт белән бәйләм. Аларны булдырмый калып булайды, чөнки һәр очрак артында кеше битарафлыгы тора. Уазгая тузган елгыдан күпкә уңай, әмма Казан, Тукай һәм Түбән Кама районнарында ул тискәре якка үзгәргән. Һәр очрак кеше тормышы. Бу мәсьәлә хәзер республика җитәкчелеге күзәтүендә. Министр сүзләренчә, күзәтчелек органнары чараларыннан тыш профильле министрлыклар белән уртак рейдлар оештырыла. Ә матди якны кайгырту максатыннан июль башыннан хезмәт хакын түләмәгән җитәкчеләргә дә таләпләр кырысланды. Закон буенча эш бирүчеләргә административ штрафларның саны арттырган. Ул беренчедән 10 һәм 20 меңгә кадәр, юридик затларга ул 100 меңгә кадәр күтәрелде. Бүгенге көндә ул штрафның саны 1 меңнән 5 меңгә кадәр генә. Моннан тыш хезмәт хакы түләнмәгән һәр көн өчен компенсация күләме дә артты. Хокуклары бозылган очракта хезмәткәр хәзер җитәкчесенең юридик адресы буенча түгел, үзе яшәгән урыннан судка шикаят тапшыра ала. Казаннан һәм Лаиш районыннан Лейсан Сабирова, Эмир Залишев, Яңа Гасыр каналы. Суд приставларынан үлеп тә котылып булмый. Казанда 5 пристав вафат булган кешеләрнең банктагы исәп-хисап счетыннан акча үзләштереп яткан икән. Җинаятьчел схема аша 5 миллион сум акча урлыйлар. Өстәвенә закон бозучылар әле яңа гына эшли башлаган яшь хезмәткәрләр булып чыга. Алар инде кулга да алынган. Кара җанлы приставларның изенә ничек төшкәннәр һәм аларны нинди җәза көтә? Бүген әлеге хезмәт җитәкчелеге бу хакта журналистларга да сөйләде. Аклануларын Нияз Рахман тыңлап кайтты. Үз погоннарына каратып төшергән хезмәткәрләрнең ни өчен бу адымга барган җитәкчеләре аңламый. Башсуд приставы Радик Ильясов сүзләренә караганда, хезмәт хаклары башка һөнәр ияләреннән әллә ни ким түгел. Зарланырлык урын юк. Әле яңа гына эшли башлаган 2 яшь белгечне закон бозарга ни этәргәне билгесез ди ул. Первым делом нами было проведено мониторинг. Беренче чиратта без барлык башкарма документларны тикшердек, аеруча игътибар белән әҗәтләре булган пенсия яшендәгеләрне. Җинаять схемалары акылга сыймаслык була бу намуссыз приставларның үле җаннар белән эш иткәннәр. Алар имеш бурычы булган кешеләргә карата эш ачалар, мөхирләр ясатып, документларын барлык таләпләргә туры китереп имзалыйлар һәм банкка барып акча алалар. Барлыгы 25 шундый кырын эшләре теркәлгән. Кайберләре буенча акчалар инде кулларына да төшә. 5 миллион сумны үзләштерергә өлгерәләр. Җинаятьчел төркем 5 кешедән торган. Яна была уволена в связи с тем. Берселек бездә эшләгән хезмәткәр әлеге хатынны бер эштән куган идек. Ул җинаять кылуда гаепләнгән иде. Кыңгыр эш ничек кенә булмасын, барыбер беленә. Тикшерүчеләрнең бу төркемне ачыклаулары суд приставларының үзләре өчен көтелмәгән хәл була. Хәзер кораклык буенча җинаять эше кузгатылган.
Әлеге ришвәтчелек схемасын булдырган суд приставлары хәзер сок астында, олар үз гаепләрен тулысынча таныган. Менә бу эштә калган фигурантларның кем булганы әлегә кадәр сер астында саклана. Нияз Рахман, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Суд карары нигезендә Казанда законсыз куелган гаражларны да сүтәчәкләре зарланучылар булса, әлбәттә, сүз ишек алларында урнаштырылган корылмаларга кагыла. Хәзер шәһәр башкарма комитеты халыктан мөрәҗәгатьләр да кабул итәчәк. Башкалада рөхсәтсез куелган киоск кибетләрне сүтә башладылар инде. Тиздән чират гаражларга да җитәргә мөмкин. Проблема ни дәрәҗәдә актуаль булганын Гүзәл Алимова ачыкларга тырышты. Ну вот это мой гараж. Он здесь существует, скажем так, с советских времен. Диләрә Йосыпова бу гараж бабасыннан ук калган, бирде аларның машиналары тора. Кирәк яракларны саклыйлар. Шуңа да ишек алдында гаражларны сүтәчәкләр дигән хәбәр аны бер шуга салган. У меня гараж стоит и стоит. Бу гараж безнең күптәннән совет заманыннан ук тора. Бәлки кайчандыр ишек алдын бераз ямсезләгәндер дә, без инде аны төзекләндердек, документлар тәртиптә. Барда законлы булгач, ник әле без аны сүтәргә тиеш? Сүз бары тик законсыз урнаштырылган гаражлар турында гына бара. Рөхсәте булганнарныкына тотынмаячаклар. Тик шәһәрдә гаражның ишеге кайсы якка таба ачылганын да хәтерләмәүче хуҗалар бар. Кырылмадагы йозаклар инде тутыгып беткән. Кайбер гаражларга бөтенләй якын килә торган түгел, алар ташланды хәлдә. Сукмакларына шу беләннәр үскән, агачлар үсеп утыра. Аларның хуҗалары соңгы тапкыр монда кайчан булгандыр, билгесез. Шәһәрне эстетик яктан ямсезләүдән тыш ташланды гаражлар бүген торак коммуналь хуҗалык белән идарә итүче компанияларның баш бәләсе. Чаще всего мы с этим сталкиваемся, когда производим благоустройство. Нигездә ишек алларын төзекләндерә башлагач, бу проблема белән очрашабыз. План буенча ул урында балалар майданчыгы булырга тиеш. Анда законсыз гараж хуҗаларын табып аңлата башлагач, мәсьәлә үзе уңай хәл ителә. Әле судка ук барып җиткәнебез юк. Шәһәрдә шундый проблема хәзер һәр 2 ишек алдының берсендә. Чистай урамындагы әлеге ишек алдында кайчандыр 5 гараж булган, күптән түгел территорияны төзекләндергән вакытта аның эшесен сүттергәннәр. Хәзер аларның нигезләре генә күренеп тора. Калган 2 гаражның исә ишегенә игълан ябыштырылган. Аларны да сүтәргә кушканнар. Бу гаражларда муниципаль җиргә законсыз урнаштырылган. Халыкның исә ишек алдындагы гаражларга күзе ияләшкән инде, бик исләре китми. Ну, алар менә куйганнарын урынны занимать итеп торалар, хуҗалары юк. Юк. Ямсызләмиләр алар, вообще кырыйда теге якта. Конечно, убирать надо, чтобы цивильно было как-то все. Шәһәр башкарма комитетының исә рөхсәтсез гаражларны сүтү буенча ниндидер айрым программасы юк. Халык мөрәҗәгатеннән чыгып эш итәчәкләр. Гараж кемнеке башта тикшерергә кирәк. Кырылмалар Бөек Ватан сугышы ветераннарыныкы булырга мөмкин. Аларга урыннар бирелгән иде. Конструкция законсыз урнаштырылган икән, суд карары нигезендә сүттерәчәкбез дип белдерде башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Игорь Куляжев. Хәзер зарланучылардан шикаятьләрне халык контроле системасы аша да кабул итәләр. Гүзәл Алимова, Андрей Сентальцев, Яңа гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, солдагы минутларда. Татарстан сыерларында Голландия, Канада һәм Америка үгезләренең дә канага. Элита хуҗалыгында узган ясалма орлыкландыру бәйгесендә Марсель Әскәров та катнашты. Хаҗга юллама Казанның Динислам мәчетендә мәхәллә вәкилләре мохтаҗларны Мәккәгә җибәрә. Иншалла барабыз да. Булачак хаҗи белән Айзат Шаймардан фаралашты. Авылларның икътисади үсеше һәм азык-төлек куркынычсызлыгы хакында бүген Марий-Эл Республикасында Россия күләм киңәшмәдә сөйләштеләр. Шлангер бистәсенә илнең 52 төбәгеннән авыл хезмәтчәннәре җыелды. Анда Татарстан хөкүмәте рәисе Илдар Халиков та катнаша. Ул республиканың авыл хуҗалыгы өлкәсендәге казанышлары белән таныштырды. Татарстан бүген Россиядәге барлык авыл хуҗалыгы продукциясенең 4%-ын җитештерә. Безнең республика икмәк, сөт, бәрәңге, шикәр һәм ит белән үз-үзен генә тәэмин итеп калмыйча, аны читкә дә сата, ди премьер-министр. Терликчелекнең киләчәген нәкъ менә алар хәл итә. Бүген Биектау районында ясалма орлыкландыру технологлары бәйгесе узды. Терлекләрнең саны арту үрчим беренче чиратта шушы һөнәр ияләренең осталыгыннан тора. Мал туарларны ясалма орлыкландыруга республикада моннан 10 ел элек күчтеләр. Хәзерге вакытта ясалма каплату хуҗалыкларда инде 90%-ка якынлаша. Бүгенге конкурска районнардан 43 технолог килгән иде. Алар белән хәбәрчебез Марсель Әскәров аралашып кайтты. Менә бу ректор сервикаль шприц. Булар бөтенесе стерильный. Гөлфия Әхмәдулова Әлки районыннан ясалма орлыкландыру белән инде 10 елдан артык шөгыльләнә икән. Гарантия ничә процент ясалма орлыкландыруда? 90. 90? Да, потому что... Элек ул түбәнрәк иде менә 11 ел элек башлаганда.
Инде. Барып чыкмаган чаклар буладыр эми. Булды инде, булды. Калыбрак та өйрәндем, төрле чак булды инде. Конкурсның беренче этабында технологлар теоретик белемнәрен күрсәтсә, соңыннан гамәли эш нәкъ менә шунысы иң катлаулысы хаталар китә торганы кемдер каушый, куркудан белгәнен дә онытучылар бар. Инструментны төпкә салам димәде. Ансы бармы ни? Бар шул. Менә бит тагы. Сыерның дөрес фазада икәнен белергә кирәк. Ул бит ул тилеккә килде сразу нитү овуляция вакытына каплаталар икән менә яичник бүленеп чыккан вакытта. Яичниктан яйцеклетке бүленеп чыга. Менә шушы вакытны туры китерә ала икән. Ул сыер каплана торган. Аларның кайберләре тоннада 200 килограммнан артып китә. Бәйгегә килгән кунакларга Биектау районы хуҗалыгының горурлыгы саналучы нәсел үгезләрен күрсәтәләр. Ясалма орлыкландыруга күчкән хуҗалыклар өчен орлык материалын бүген күбесенчә шушы үгезләр бирә. Алар арасында Канада, Америка, Голландиядән кайтартылган тукымнар. Бу ит һәм сөтне иң күп бирүче рекордсменнар. Илшам инде бу атказанган бүгенге көндә иң югары продуктлы үгез инде. Безнең Татарстанда 20989 килограмм süt биргән, моның анисе 305 көндә майлылык 4,4%, аксым 3,0%. Бу Америкадан кайтартылган. Америкадан кайткан үгез бу. 3нче елы январь айында туган үгез. Тукымлы үгезләр бик усал, алар янына 2-3 метрга да якынрак килергә ярамый. Үгезне кайда булса алып барырга туры килгәндә, менә шундый 2 метрлы таяктан файдаланалар. Аның менә шушы башы үгез борынындагы быжрага тоташырга тиеш. Үгезнең көндәлек туклану рационына ясалма сөт, кишер һәм 5 чөй йомырка керә. Һәр үгезнең үз шәҗәрәсе дә бар. Аларның әти-әнисе, әби-бабасы кем һәм кайдан барсы язылып бара. Ясалма орлыкландыру белән шөгыльләнүчеләр бүген Татарстан авыл хуҗалыгы министрлыгыннан субсидия ала. Мисал өчен, орлык материалының бер дозасы 120 сум торса, шуның яртысы 60 сумы хуҗалыкка кире кайтартыла. Биектау районыннан Марсель Аскеров, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Казан Мәрьям ана иконасы ширкәү өчен Яңарыш фондына 91 миллион сум акча җыелган. Бу мәгълүматны бүген фондның җитәкчесе Татьяна Ларионова хәбәр итте. Зур төзелешкә Татарстанлылар гына түгел, илнең башка төбәкләреннән үз өлешен кертүчеләр дә бик күп. Сүз уңаеннан Болгар Ислам академиясе төзелү өчен фонд исәбенә якынча шул ук күләмдә акча күчерелгән. Соборны торгызу эшләре ничек бара һәм тарихи бинаны кайчан күреп булачак, бу хакта алдагы материалда. Теге яисә бу тарихи объектны торгызу бик четерекле эш, төзекләндерү эшләре аерым шартларда алып барылырга тиеш. Казан Мәрьям ана иконасы соборы ике урында торгызылырга, ә бина формалары үзгәрешсез калуы шарт. И исходя из этого, это работа не одного года. Мы думаем, что... Без ширкәүне бер ел эчендә төзекләндерербез дип әйтмибез. Бу эш 2, бәлки 3 ел вакыт таләп итәр дип уйлыйм. Никадәр акча сарыф ителәчәге дә әлегә билгесез. Без проект буенча эшлибез. Хәзер борынгы фундаментны ЮНЕСКО белгечләре тикшерә, чөнки булачак ширкәү Казан Кремле комплексына карый. Төп максат тарихи үзенчәлекне саклап калу. Төзекләндереләчәк ибадәтханәнең майданы 2500 квадрат метр. Ул Советлар Союзы чорында өйрәнелмәгән дигән сүз дөреслеккә туры килми ди белгечләр, әмма актив рәвештә 2000 елларда тикшерә башлыйлар. Бу ачылышы ул бер этап кына, андагы тирә-яктагы археологик культур катламнар берсе дә югалмады. Шул сәбәпле аның тарихи потенциал ул җирнең шулай сакланып кала. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Гыйбадәтханә урынын узган атнада патриарх үзе килеп аруландырды. Тиздән заманча технологияләр ярдәме белән ЮНЕСКО һәм Россия белгечләре кул астында тарихи бина күтәрелә башлаячак. Борынгы Болгарда Ислам академиясе төзелә. Казанга килгән патриарх милләт-ара, дин-ара тигезлек һәм дуслыкны аерым билгеләп үтте. Сегодня во время закладки капсулы в основании строящегося храма посмотрел на высоких руководителей, религиозных руководителей ислама, задал себе такой вопрос: а где еще на земном шаре можно увидеть такую картину? Соборны төзекләндерү эшләренең кайчан тәмамланасы билгеле түгел, ә Болгар академиясе 2нче уку елына ачылачак. Төзелешкә ярдәм итәргә теләгәннәр хәер акчаларын Татарстан дәүләт хезмәте сайты аша яисә 2 исәп-хисап счетына күчерә ала. Барлык реквизитлар Яңарыш фонды сайтында күрсәтелгән. Динә Хисамдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән бүләк Казанның Дин Ислам мәчетенә йөрүче Зөфәр Шамсунин уйламаганда хаҗга юллама ала. Башта мәхәллә халкы хәйрия проекты кысаларында акча җыя, соңрак җирәбә ясап, беренче бәхетле кешене дә сайлыйлар. Әлегә гадәти булмаган хәйрия чарасын ничек оештырганнарын Айза Шаймарданов та күреп кайтты.
Казанның әлеге Чишмәле урамында урнашкан Денислам мәчете халык телендә мәхәллә мәчете дип тә телгә алына. Бу бердә юкка түгел. Беренче чиратта мәчет урам ягыннан күренми, ул менә шушы йортлар арасында урнашкан. Шуңа да хаҗга юллама бирүне беренче чиратта мәхәллә вәкилләре арасыннан сайлаганнар. Хаҗга юллама өчен акчаны 1 ел элек җыя башлыйлар. Бу мәхәллә карары. Мәчеткә йөрүче акчалы кешеләр шунда ук хәйрия эшенә кушыла. Хәзер менә кризис башланды бит инде. Әлек хаҗга 50 меңгә дә барып була иде. Хәзер менә 100-120 мең кирәк. Без булай уйладык та бер кеше үзенә генә аның хәтлек акча җыярга бик читен бит инде. Кемгә бит Аллаһ Тәгалә берсен бирә, икенчесенә бүтәнен бирә. Бер-берсенә булышмагач, без бит кемнән ярдәм сорарга тиеш, Аллаһ Тәгаләдән башка. Ел дәвамында махсус тартмада акча җыела. Садака барлыгы 100 мең сумнан артып киткән. Анда шарт итеп куйды хаҗда булмавы, ягъни бер тапкырда хаҗ кылмаган булуы, икенче шарт итеп куйдык шушы мәхәллә кешесе булуы, һәм өченче шарт итеп куйдык шушы хаҗга баруның теләге булуы. Ягъни менә син бар дип кенә җибәрү генә түгел, бөтен халык алдына язып, түбәтәйгә салып, инде үзенә күрә бер болгату ясап, инде бала кешедән алдырдык. Җирәбәдә 3 кеше катнаша һәм бәхет менә шушы мәхәллә агзасы Зөфәр абыйга эләгә. Ул соңгы 6 елда әлеге мәчеткә йөри. Аңа кадәр читтә Калининград шәһәрендә яшәгән. Татарчасы чамалы изге сәфәргә барачагын ишеткәч, моңа тиз генә ышанып та бит алмаган. Поздравляемте, я даже не понял, почему меня поздравляют. Мин шифаханәдә ята идем, бер заман кутлый башладылар, башта аңламадым. Әлхәмдүлиллаһ, мин моңа ышанып та бетмәгән идем. Булачак хаҗи Мәккәгә август ахырында юлга чыгарга тиеш. Изге сәфәре 1 айга якын дәвам итәчәк. Айза Шаймарданов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Радио алып баручылары пляждагы волейболда көчне аша татар телендә сөйләүче радиостанциялар арасында турнир оештыру күркәм гадәткә әверелде. Матч дәвамында татарча җырлар яңгырап торганда волейбол уйнау тагында кызыграк бит ул. Радиолар арасындагы ярыш турниры турында Илдар Сафиуллин. Мәшһүр җырчыбыз Илһам Шакиров башкаруындагы җырдагыча идәннәр сыгылмаса да җитез хәрәкәтләрдән комнар сибелеп тора бирде. Әлеге ярыш 3 ел элек Болгар радиосы тырышлыгы белән башланган иде. Быел да Болгар радиосы командасы бердән булып килгән. Гомумән хәзер бу чара һәркемнең көтеп алган вакыйгасы. Беренче еллардагы белән чагыштырганда инде командалар оешканрак һәм без менә беренчесендә әле нәрсә булыр икән, нәрсәгә инде ул дип әйтүчләр булса да, хәзер инде әле ел дәвамында да кыш көннәрендә дә бергә очрашканда әйтәбез, быел була бит инде, без аны көтәбез. Тренировкалар аңа кадәр күп булмаса да, без инде менә шул мораль яктан, рухи яктан әзерләнеп килдек. Бүген безнең бик күп дуслар монда, 7 команда, 7 радиодан. Командалы спорт түрендә ярышу ул җиңүчеләрне ачыклау гына түгел, һәр коллективта дустана мөнәсәбәтләрне ныгытырга да ярдәм итә. Берләштерү ниятеннән эшләнә бит инде бу барыбер. Теге 4нче власть дип әйтәләр, шуңа күрә без барыбер бердән булырга тиеш инде. Командалар бөтенсе дә тигез. Әйтә алмыйбыз, менә мин хәзер мактанып әйтәрим, без лидер дип, юк, алай түгел. Хәзер менә монда 2 группага бүлделәр, әле очколар саныйлар, партияләрнең исәпләрен саныйлар. Әлеге турнир 3 ел рәттән оештырылып килә. Бу юлы катнашучы командалар саны 7-гә җиткән. Инде быелгы чемпион исеменә Татарстан радиосы лаек булды. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Әлеге сәгатькә менә шулар иде. Инде башка спорт яңалыклары белән үзе сезне таныштырыр Илдар Сафиуллин. Рәхмәт Сүсян. Рәхмәт Фәнис, хәерле кич хөрмәтле тамашачылар. Безнең волейболда җиңүчеләр ачыкланды. Менә Олимпия уеннары башланырга инде санаулы көннәр калып бара. Әле Россия җыелмасында төгәл генә ничә спортчы катнашасы һаманда билгеле түгел. Допингка каршы тикшерүләр һаманда дәвам итә. Спорттагы бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң сөйләрбез. Яңа Гасыр каналында гына калыгыз. Халыкара Олимпия комитеты таләбе буенча Россия җыелмасындагы спортчылар саны тагын кимергә мөмкин. Су спорт федерациясе да допингка каршы өстәмә тикшерүләр үткәрә. Халыкара йөзү федерациясе 2015 елда Казанда узган дөнья чемпионатында катнашкан барлык Россия спортчыларының допинг анализларын яңадан тикшерергә карар чыгарды. Бу хакта ФИНАның матбугат хезмәте хәбәр итә. Су спортында чыгыш ясаучы Татарстан егетләре йөзүче Александр Красных белән суга сикерүче Никита Шлейхер Рио-де-Жанейродагы Олимпия уеннарына әзерләнә. Александр Красных та Никита Шлейхер да допингка каршы комиссияны уңышлы үткән. Берничә көннән спортчылар Бразилиягә юл тотачак. Рио-де-Жанейродда чыгыш ясарга тиешле милли җыелма команданың төгәл исемлеге 2 көннән билгеле була. Исегезгә төшәбез, җәйге Олимпия уеннары 5 август көнне башлана һәм 21 августка кадәр дәвам итәчәк.
Мәскәү өлкәсендә Россия күләмендәге җәйге универсиада кысаларда бадминтон ярышы ахырына якынлашты. Илнең төрле төбәкләреннән җыелган 14 команда арасында Татарстан җыелмасы да чыгыш ясый. Республика вәкилләре белдергәнчә, алар бу ярышка бик җитди әзерләнгән. Ләкин турнир узу вакыты алыштырганга күрә кайбер лидер уенчылар ярышта катнаша алмый. Шулай да Татарстан бадминтончылары лаеклы рәвештә чыгыш ясап, бронза медальләр белән бүләкләнде. Ирекле көрәшчеләр дә медальләр иясе булды. Ирекле көрәшчеләр әзерлек җыеннары вакытында үзара көй сынашты. Самар өлкәсендә узган чарада Казакстан, Оренбург, Татарстан һәм Самарның яшь спортчылары очраша. Республиканың тәтеш көрәш мәктәбендә шөгыльләнүчеләр дә чыгыш ясый. Тренерлар Сәгыйть Ибраһимов. Нәтиҗәдә Елизавета Макарова, Наталья Хроменкова, Альбина Ибатуллина алтын медальләр яулады. Ксения Семенова көмеш, Валентина Лаврова бронза медаль иясе булды. Бүгенгә шундый яңалыклар иде, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән-имин булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Алдагы минутларда 27 июльгә нинди һава торышы икәнен белербез. Әлегә файдалы мәгълүмат. Һава торышының иганчысы LVI компаниясе җәен салкынны, кышын җылыны саклый. LVI компаниясе биналар һәм автомобильләр пыяласына төрле төстән пыяла катламын профессиональ рәвештә урнаштырырга тәкъдим итә. Ел әйләнәсе сезнең чыгымнарга экономия. LVI компаниясе машина, үй һәм эш тәрәзәләренә пленка тәкъдим итә. Әлеге продукция сезне чит күзләрдән яшереп, җәен салкынны, кышын җылыны саклар. Кара төсмер өстәүче һәм саклаучы декоратив пленканы LVI компаниясе профессиональ рәвештә үзе урнаштыра. Тулырак мәгълүмат өчен телефон 88 00 555 78 00. Россия буенча шалтырату бушлай. Хәзер һава торышына күчик. Республикабызда кызу антициклон идарә итә. Киләсе тәүлектә көньяк-көнчыгышта аз болытлы, явым-төшемнәр көтелми. Төнлә 18, көндез 26 градус җылы. Төньяк-көнчыгышта һава шартлары үзгәрми. Шулай ук кызу һәм коры. Температура төнлә +17, көндез +27 градус. Татарстанның төньягында Октаны, Шәгерҗе, Менделеевскида көн аяз һәм кояшлы булачак. Температура төнлә 17 градуска кадәр күтәрелә. Көндез 28 градус 0-дан өстә. Төньяк-көнбатышта алмашынучан болытлы һава. Төнлә дә көндез дә явым-төшемнәр көтелми. Температура төнлә 16, көндез 28 градуска кадәр җылы. Көньяк-көнбатышта Болгар, Буа, Чүпрәледә аяз һәм кояшлы һава торышы саклана. Температура төнлә 19 градуска кадәр күтәрелә. Көндез 27 градус 0-дан өстә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта шулай ук кояшлы. Температура югары саклана. Төнлә 17, көндез 28 градуска кадәр. Атна уртасында тагын явым-төшемнәр көтелә. Температура да бераз түбәнәя. Җилләр исеп, болытлар куерып, яңгыр яуса да, болыт артында кояш бар. Ул һәр чак күңелләрне җылытсын. Киләсе тәүлектә Казанда аяз һәм кояшлы һава торышы көтелә. Температура төнлә +19, +21 градус, көндез җылылык 28 градуска кадәр. Көньяк-көнбатыштан талган җил. Атмосфера басымы терекөмеш баганасының 753 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 31%. Көндез магнит толкыны булу ихтимал. Сәламәтлегезне саклагыз. Шулай ук урманнарда янгын чыгу куркынычы бик зур. Ут күздән сак булсагыз иде. Исәнлектә күрешик.